Исәмесез, эфирда Адамнар тапшыруы, студияда Айзат Шаймарданов бүгінге шығарылышты. Оста шүп яна, үсте шаңғыда шуалар. Европа тәжрибәсенең Татарстанга кирәге чыгармы? Ширмешәндә һәр 10 көн сайын яңа гаилә фермасы ачылачак. Сыйыр асрарга эшсезлек мәҗбүр иткәнме, ярдәм кызыктырамы? 200 мең менә акчасын бирделәр. Аннан инде кирпичен китерделәр. Үзләштереп тә карыйлар, Татарстан түрәләре нәрсә өчен ришвәтчелектә тотыла? Беренче, икенче, өченче урыннарда без шул ук Ихиди өлкәсе, шул ук табиблар һәм мәгариф өлкәсендә. Финляндия безне русча, татарча, инглизчә сөйләшергә өйрәтә. Яңа полилингваль мәктәп нинди булачак? Бала үзенең берничә тел белгәне сизми дә кала. Бу атнада Рөстәм Миннеханов 2 Европа иленә эшлекле сәфәр кылды. Дания белән Нидерландларга. Кайсы гына илгә барса да ул иң алдынгы тәҗрибәне өйрәнә. Бу юлы да медицина, авыл хуҗалыгы, IT проектлар белән танышты. Копенгаген шәһәрендә президент чүп яндыру заводын карый. Аның үзенчәлеге шунда, бу 3 юнәлештән торган зур комплекс. Яндыру заводы, җылылык электростанциясе һәм түбәсендә чаңгы шуу урыны. 2017 елда ачылган завод Королева йортыннан нибары 2 чакрымда урнашкан. Үзебездә дә завод төзелү мәсьәләсе карала. Шунлыктан президент дөньяда хәзер нинди технологиялар кулланылуы белән кызыксына һәм экологик яктан куркынычсызлыгын сораша. Бу атнада Росприроднадзор Осиново бистәсендә төзелергә тиеш завод проектына уңай экологик бәя бирде. Тик Рөстәм Миннеханов хушуы буенча тагын бер халыкара экспертиза үткәрәчәкләр. Без бүгенге тапшыруда Европаның милли мәгарифтәге тәҗрибәсенә әле тукталырбыз. Анысы аз гына соңрак. Хәзер Татарстанга кайтабыз. Бу атнада Ширмешәннән килеп ирешкән яңалык гаҗәпләндерде һәм сөендерде дә. Монда авылны сыер саклап калачак диләр һәм кечкенә фермалар төзергә уйланалар. Соңгы 4 ел эчендә 100 гаилә шундый ферма булдыра. Быелга тагын 36 кеше гариза биргән. Димәк, районда 10 көн сайын бер комплекс ачыла дигән сүз. Бу феноменны монда дәүләт ярдәме, халыкның кызыксынуы һәм җитәкчелекнең кешечә карашына бәйләп аңлаталар. Гади авыл кешесенә ничек ярдәм итәләр соң? Эшле дә ашлы да районга Нияз Рахман юл алды. Сандугачым бик яхшы сөте, тоже тәмле. Менә Манюша инде иң алысы безнең сыерлар арасыннан инде. Алсу Гыйззәтуллинаның абзарында 11 сыер бар. Куркып кына 3 сыердан башланган, 3 ел эчендә шундый зур фермага әверелә. Иртәнге 3тә торып гаилә белән сарайда алар. Айга 50 мең сум табыш алалар. Дәүләт ярдәме белән кызыктырмаса, башлап булмас иде диләр. 200 мең менә акчасын бирделәр. Аннан инде кирпичен китерделәр, блокларын инде бөтенесен ансы бушлыйга бирделәр безнең менә. Алар булышмаса инде без үзебез генә моның хәтләйберне очлап башкаларга чыгара алмасыйк. Калган хуҗалардан калды бу сарайлар ниләр. Күршеләрдән күрмәкче диләр мәле Самат Шарифуллин, әле бу турыда хыяллана гына ул гаиләсе белән 2012 елда Самара шәһәреннән күчеп кайта. Абзар элекеге хуҗалардан кала, аны яңарту өчен акчасы юк. Бердән-бер мөмкинлек гаилә фермасы программасына керү. Обещать итәләр стройматериалы, доскалар, цемент и акчата. В деревне много кто так строится по такой. Авылда бүген күп кеше бу эш белән шөгыльләнә бит. Без ирем белән шулай ук кызыкты, гаиләне күтәрергә кирәк, балалар үстерәсе бар. Иске Үтәмеш авылында халык бер-берсенә карап кызыгып тотына бу эшкә. Хәзер 10 кеше гаилә фермасы статусы ала. 18 елда апрельдә тотынган, сентябрьгә өлгертеп бетердек. Элдар Валиуллин да әнә шундыйлар рәтендә башта 3, аннары 5 сыер, соңрак 1 дистәгә җиткерергә исәбе дәүләт субсидиясеннән кала район төзелеш материаллары белән ярдәм итә. Расширясып диләр инде, русча расширясып мәкәлебез. Әгәр дә хөкүмәт шулай ярдәм итсә, без риза. Шул 5 белән башладык та 4 белән. Хәзер 12гә итте. Ел сайын арттыра барасызмы? Ничек менә? Ел сайын почти арта бара инде. Ширмешәндә тагын бер кызыксындыру чарасын уйлап тапканнар. Район һәр гаилә фермасына саву аппаратлары бирә. Саву аппаратларын безнең район булышты. Райондан бирделәр аппаратны. Бу сава торган аппарат. Үзе кечкенә ферма булуга карамастан, заманчалардан да калышмыйлар. Иң мөһиме кул хезмәтен җиңеләйтү. Кече гаилә фермаларында эшне җиңеләйтү өчен бүген барлык мөмкинлекләр тудырылган. Күргәнең ишетә, менә хәтта шушындый кечкенә генә тегермәне дә бар. Янәшәдә менә шушындый ашлык келәте. Һәм инде берничә адым белән без килеп чыгабыз. Менә сыерлар тора торган ферма ягына, күргәнең ишетләренә шулай бер рәткә бәйләп куйганнар. Пешәнне менә шунда кул астында гына столалар. Монда исә барлык шартлар да бүгенге көндә эшләү өчен тудырылган дип әйтерлек. Кече ферма ул әле гаилә өчен кече бизнес дигәндә сүз. Динара Закирова шулай ук шәһәрдән авылга күчеп кайткан ханым. Бүген сөт, май, каймак, эремчек сатып файда күрә. Давать та әйтәбез хөкүмәткә.
Аннары аңардан тыш калганны сатам базарга алып барып. Май ясыйбыз, ремшек ясыйбыз. Шеримшан районында 103 гаилә фермасы эшли, узган ел гына 20 ашканнар. Быел тагын 36 кеше гариза бирә. Бу күрсәткеч буенча алар Татарстанда беренче өчлектә соңгы 4 ел эчендә республика бюджетына районга 18 миллион сум акча бүлеп бирелә. Район материаллар өчен тагын 5 миллион өсти. Нәтиҗәдә озак көттерми. Шәхси һәрбер мал асраучыларга кирип, Olar bilan endi әңгәмә алып барып, аларны кызыксындырып, аңлату эшләре һәм шулай ук инде авыл җирлекләре башлыклары ярдәме белән шушы аңлату эшләре ярдәмендә инде менә шушы саннар килеп чыкты безнең. Татарстанда кеше гаилә фермалары эшли башлаганга 5нче ел, хәзер алар 1573 ка җиткән, тотылган финанслар 268 миллион сум. Яңа абзар шул 8 сыйга исәбенә инде Алла бирсә. Ринат Гатин Лашман авылыннан ул быел шул 36 гариза бирүче исемлегендә яңа фирмасының инде урыны билгеле. Малларга тотынганчы җир мәсьәләләрен кайгырдык ди ул. Иптәшем белән, семья иптәшем белән бергә баштан пай җирләре җыеп алдык инде, сатып алып, давай эшләп карыйк, үзебезнең кечне санап карыйк дип әйттек инде. Радик Лотфуллин абысыннан күрә фермага алынмакчы, моңа кадәр теплицалар белән шөгыльләнә, кыяр, җиләк, җимеш үстерә. Программага кирип эшләгән, 12 сыер асырый, 100 литрдан артык сөт сдавать суткага. Мен анарга карап, кызыгып, миңа авыл советы тәкъдим итте, поддержать итеп. Мондый активлыкны районда ярдәм белән генә түгел, хәзерге вазгыять белән дә аңлаталар. Ширмешан зур шәһәрдән ерак зур җитештерү заводлары юк, димәк эш урыннары җитми. Бердән-бер мөмкинлек авыл хуҗалыгы кала. Һәм ялгышмыйлар, хәзер районда сөт тапшырып 30-50 мең табыш алучы гаиләләр бар. Май, каймак, ремчик сатучылар шәхси эшмәкәр статусы ала. Халык эшләргә әзер. Иң мөһиме сөт кабинеты тотрыклы булып, терлек азыгы үссен диләр. Ширмешан районыннан Нияз Рахман, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Әйдәгез атнаның башка яңалыкларын барлыйк. Рөстәм Миннеханов Кремльдә кышкы универсиада җиңүчеләрен кабул итте. Красноярскида чыгыш ясаган 25 спортчыбыз 8 медаль белән кайта. Россия төбәкләре арасында югары күрсәткеч. Спортчыларга һәм аларны тәрбияләгән тренерларга президент рәхмәт хатларын тапшырды. Чемпион исемен яулаучы 150 мең сумга лаек. Көмеш медаль 90, бронза 60 мең белән бәяләнде. Барыгызга да исәнлек, саулык, уңышлар, чын күңелдән җиңүләрегезгә кылдым. Рәхмәт сезгә. Ментимир Шәймиев Казан Кремлендә Бөтендөнья мөселман җәмгыяте совет рәисе Али Рәшид Әл-Нуями белән очрашты. Ул гарәп әмирлекләре делегациясын җитәкли. Казан Кремле музей тыйлыгында дәүләт киңәшчесе Алтын Урда чорына багышланган күргәзмәне ачты. Оешуына 750 ел тулган дәүләт турында күз алларга бай экспонатлар булыша. Тарихны дөрес кабул итәргә кирәк дип саный Ментимир Шәймиев. Она такая, какая есть, его так надо воспринимать, этим жить и делать уроки. Фәрит Мөхәммәтшин Страсбургта булып Европа Советының җирле һәм төбәк хакимиятләре конгрессы утырышында катнашты. Ул Татарстандагы закон проектларын гади кешеләр фикерен дә туплап килешенеп кабул итү турында сөйләде. Очрашуда быел бездә узачак WorldSkills ярышлары хакында да фикер алыштылар. Алексей Песошин КАМАЗ заводының 50 еллыгын уздыруга әзерлек буенча киңәшмә үткәрде. Истәлекле дата уңаеннан быел Чаллыда берничә проект тормышка ашыру каралган. Алар социаль, коммуналь, юл инфраструктурасын үстерүгә кагылышлы. Завод юбилеена китаплар чыгарыла, ветераннарны да онытмыйлар. Тантананы оештыру комитеты 10 апрельдә автокалага җыелачак. Узган ел Татарстанга коррупция аркасында 800 миллион сум зыян килгән. 1 миллиардка аз гына җитми кала. 800 җинаять эше ачылганы да исәпкә алсак, һәрберсе ким дигәндә 1 миллионлык зыян салган. Бу әле билгелесе генә. Тәүлегенә 50 килограммга кадәр сөт биргән алабуга сыерлары брук бинада, әмма дәүләт эшендә дә һәм шәхси клиникада да эшләүче табиблар бюджет акчасына төзелергә тиешле бинаның офиска әйләнүе кебек мөгъҗизалы мисалларны бу атнада президент катнашында узган ришвәтчелеккә каршы көрәш советында китерделәр. Алучылар, бирүчеләр һәм аларны фаш итүчеләр турында Сәрия Хәбибуллина көрәш идарәсе вәкиле белән махсус интервью яздырды. Салават Фуатович, хәерле кич, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле кич. Безгә ришвәтчелек турында еш сөйләшергә туры килә. Шулай да 2018 ел нәтиҗәләр буенча нинди булды? Тенденциялар нинди? 2018 елның нәтиҗәләрен карасак, безнең 936 үзләре органнарында, дәүләт органнарында тикшерүләр булды. Бу әлбәттә үз керемнәре, чыгымнары турында мәгълүматларны, мәнфәгатьләр конфликты буенча тикшерүләр
үткәрелде һәм бу тикшерүләр тарафыннан тикшерүләр нәтиҗәләрендә безнең 264 хокук бозу фактлары теркәлде һәм бу фактлар нигезендә безнең 185 кеше төрле дисциплинар җаваплылыкка тартылды. Әзме күпме дип әйтеп китсәк тә без кызганычка каршы менә шул ук ришвәт фактларын алсак, без 2017 ел белән чагыштырсак, безнең 2017 елда 149 факт ришвәт фактлары булды. 2018 елда инде 183 факт арткан һәм бу 183 фактның 51 аеруча зур ришвәт күләмдә һәм гомумән без бөтен ришвәт күләмен алсак, бу 64 миллионнан артык сум. Бу атнадагы совет күрсәткәнчә ришвәтчелекнең традицион өлкәләре кала, ләкин шул вакытта яңалары да өстәлә. Менә сез нинди күзәтүләрегез бар бу өлкәдә? Кызганычка каршы президент әйтеп киткәнчә, ул традицион өлкәләр ул әлбәттә җир, мөлкәт белән төрле кешеләр, шул ук должностной кешеләр төрле лицензиялар, төрле шул разрешениялар биргәндә мөлкәт мөнәсәбәтләре белән хукук бозу фактлары безнең Оксубой, Орша, Баулы, Югары Ыслан, Чүпрәле, Яшелүзән, Балык бистәсе, Тәтеш һәм Тукай районнарында теркәлде. Мин үзем ничек аңлыйм, халык та, түрәләр дә, вазифа затлар да ришвәтчелекнең яңа алымнарын куллана тора. Гомумән без коррупциягә килсәк, бу ришвәт кенә түгел. Үз хокукларын арттыру белән бәйле Тәтеш районында бер авыл җирлеге башлыгы ул шул ук хуҗалык китабыннан үзенә мәгълүмат язып алды һәм шул мәгълүмат тарафыннан үзенә җир алып, әлбәттә бу җирне үз файдасында кулланды. Мәсәлән, Саба районында, Үзәк район хастаханәсендә баш табибның урынбасары, аның мәнфәгатьләр конфликты ситуациясе булды. Кызганычка каршы ул үз вазифаларын башкарганда ул махсус гариза язмады. Ул закон тарафыннан безнең шулай күрсәтелгән, син нинди булса өлкәдә эшләсәң, синең мәнфәгатьләр конфликтлы булса, син махсус гариза язарга тиеш. Махсус представление безнең кертелгәч, ул үз эшеннән азат итилде. Безнең медицина өлкәсе дә традицион өлкә булып кала бит, әйме? Бармы? Шул ук Алабуга мисалын без карасак, әлбәттә анда шул ук бер үк зданиедә эшли торган кешеләр, алар көннең беренче көнендә алар дәүләт үзләрен вазифаларын башкаралар, икенче көнендә шул ук коммерция өлкәсендә эшләгәндә бу әлбәттә дөрес түгел. Менә саннарның шактый югары булуы һәм 18 елда артып китүе ул тикшерүләрнең артуы белән дә бәйле дип аңлатып буламы? Юк, аны артуы гына түгел, ул хәзер гомумән бөтен тикшерүләр аларның саннары кими дип тә әйтергә мөмкин. Гомумән ул тикшерүләрнең тиге сануы кими, әмма дә ләкин алар тиге бик четерекле, бик җентекләп карала. Без бүген укытучылар, врачлар, авыл җирлеге башлыклары турында сөйләштек. Югарырак дәрәҗәдәге кешеләргә дә кагыламы мондый гаепләр? Алар турында әйтелмәгән, әмма алар бармы? Юк, бу сезнең соравыгыз бик мөһим һәм бик дөрес. Безнең әлбәттә шул җитәкчеләр дә алар да тикшерелә. Һәм 2018 елны biz карасак, анда безнең 52 махсус тикшерү булды. Һәм бу 52 тикшерү нәтиҗәсендә безнең 12 кеше, 12 үзидарә органнарында эшли торган шул ук вәкаләтле вәкилләр безнең дисциплинар җаваплылыкка тартылды һәм алар үз эшләрен аннарсын калдырдылар. Дәүләт эшлекләрен алсак, безнең эш шул ук тикшерү булды һәм безнең анда да дисциплинар җаваплылыкка тартылган фактлар бар. Бик зур рәхмәт сезгә шундый тулы интервью өчен. Сезгә рәхмәт. Татарстанның күп өлкәләрдә уңышлары бар, ләкин белем бирү катлаулы бара. Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев журналистларга шулай диде, аеруча милли мәгариф тармагы кыен хәлдә. Бу атнада 3 төрле мәктәп проектының нечкәлекләре билгеле булды. Беренчедән, анда татар теленә лаеклы урын биреләчәк. Икенчедән, дөньядагы иң яхшы белем бирү тәҗрибәсен кулланачаклар. Һәм Минтимер Шәймиев сүзләре белән әйтсәк, бала 3 телдә белгәнен сизми дә калачак. Полилингваль мәктәп системасын өйрәнер өчен Татарстан белгечләре Финляндиягә да барган. Проектка шәрехләмә алдагы репортажда. Россиядә бик шушы традицион рәвештә балаларны укытабыз. Мәсәлән, балалар безнең дәрестә укыган вакытта, алар бөтенесе башлары белән укытучыга карый, ә инде бер-берсенең күзләрен күрә алмыйлар, үз аралаша алмыйлар, чөнки ул
менә шундый конвейерный, поточный метод инде. 165-нче мәктәп директоры Айдар Шәмсетдинов беренче үзгәрешне парталарны дөрес урнаштырудан ук башларга тели. Инде нәкъ бер елдан бу мәктәп нигезендә полилингваль уку йорты үсеп чыгачак. Ул Европадагы система белән эшләнәчәк. Кайбер укучыларны укытучы үз янына якынрак утырта. Кайберләрне аерым бер-берсенә караштырып утыра. Кайберләрне теге оялчан балаларны аерып утырта. Һәрбер баланың сәләтенә нигезләнеп, аның бөтен мөмкинлекләрен сәләтләрен ашырга була. Бу гомумән Финляндия тәҗрибәсе. Айдар Шәмсетдинов Фин илендәге белем бирү системасын өйрәнү максатыннан бу атнада Хельсинкига бара. Финляндия мәгарифе дөньяда бит иң алга киткәне санала. Алар бит үз мәктәпләреннән балаларны сайлап алмыйлар. Алар менә шу булган контингент белән эшлиләр. Һәм гомумән алганда аларның көчле яклары нәрсәдән? Көчле балаларга әлбәттә игътибар бирәбез. Әмма ләкин төп кайгыбыз менә шушы бераз загыйфрак булган балаларга күбрәк игътибар бирү системаларында бик уңай эшли. Менә чит илләрне карыйбыз, хәзер ничек иттереп алар күп телләрне тиз беләләр. Бала үзе шушы педагогик ысулларны әгәр дөрес иттереп куллансак, шулай куллана дөнья. Бала үзенең берничә тел белгәнен сизми дә кала. Инде татар теленә күчик. Мәктәпләрдә республика дәүләт теле ихтыярыга калгач, татар теле дәресләре кимеде генә түгел, бу гомумән туган телебезгә мөнәсәбәтне үзгәртте. Полилингваль мәктәп хәтта татар мәктәпләре эшли алмаганны эшләргә ниятли. Башлангыч сыйныфта укыту теле татар теле булачак. 9нчы сыйныфка кадәр тарих, җәмгыять белеме, табигать белеме кебек дәресләр татарча укытылачак. Бер инглиз телендә сөйләшә алмаган балаларны саф итеп инглизчә өйрәтәбез. Менә шушы лингводидактика принципларына нигезләнеп татар телен укытсак, без һәрбер татарча белмәгән баланы саф итеп татарча сөйләштерә алабыз. Ә инде 3нче сыйныфтан сынлы сәнгать, технология дәресләре инглиз телендә укытылачак. 7нче сыйныфтан математика, география, биология, фәнни юнәлешләр барысы да дөньяның беренче телендә булачак. Казанның 165нче мәктәбе территориясендә хәзер яңкырма булачак урында төзелеш бара. Мәктәпнең 3 бинасы булачак. Һәрберсендә белем бирү үзенчә корылачак. Менә без хәзерге сез белән интервью алган бина, ул иншалла башлангыч мәктәптән булачак. 5нче класстан соң баланың гомумән алганда сайлау мөмкинлеге булачак. Әгәр дә ул билингваль мәктәп, татар телен дәүләт теле буларак өйрәнә инде ул, татар телен нык итеп, тирән итеп үзләштерергә теләгән балаларны без полилингваль мәктәпкә туплыйбыз. Менә шу шуракта инде аларга татар теле ул чын мәгънәсендә уку теле буларак булыр дип уйлыйм. Минтимер Шәймиев әйткәнчә, мондый мәктәпләр саны Татарстанда 6 булачак. Казанда 2, Чаллы, Түбәнкама, Әлмәт, Алабугада. Үзенең балалар бакчасы да булыр дип көтелә. Күпчелек чыгым бюджет хисабыннан. Башкалада 2нче полилингваль мәктәп исә 21нче гасыр микрорайонында төзеләчәк. Урыны әйтеп бетерексез мотор. Тагын бер кат әйтәм, загородный кампусны ясыйбыз 165 мәктәп белән бір иттереп 21 гасырның леген комплексын. Мы много говорили о совершенствовании изучения языков, особенно родных языков, и по русскому языку у нас много вопросов. Система, она не выстроена, поэтому целиком полностью поддерживаю инициативу фонда возрождения. Хәзер төп мәсьәлә милли кадрлар кытлыгы. Укытучыларны Казан федераль университеты әзерләячәк. Инде сентябрьдә монда 125 студентны шул юнәлештә кабул иткән иделәр. Соңгы елларда татар теленә карашны үзгәрткән уку йорты 3 телдә белем бирә алырлык педагогларны ничек укытачаксың? Төп сорау шул. Мы будем готовить не только учителей. Бездә полилингваль укытучылар әзерләү бара, предметларын татарча укыта алырлык белгечләр әзерлибез. Биология, химия, физиканы инглиз телендә укыта алачак педагоглар укый. Быел 1610 бакалавр чыгачак. Без укытучыларны гына түгел, милли элитада әзерлибез. Беренче укучыларны инде 1 елдан 2020 елның 1 сентябрендә кабул итәчәкләр. Мәктәп тулы көн тәртибе белән эшләячәк. Дәресләр соң укучылар Татарстанның тарихи мирасы яки әдәби сәнгать һәм башка юнәлешләр буенча шөгыльләнә алачак. Максат милли мөхит булдыру. Айза Шаймарданов, Данил Филатов, Андрей Сентальцев, Яңа гасыр каналы.
Халкыбызның яңа үсеш стратегиясын булдыру дәврендә яшибез. Безгә туган телен камил белгән генә түгел, милләт язмышының үзенә бәйле булганын аңлый торган буын да кирәк. Шулай туры килде. Бу көннәрдә Татарстанның иң зур яшьләр оешмаларының берсе Сәләткә 25 ел тулды. Сәләт үстергән татар яшьләре кайда сез? Аның беренче буыны хәзергесеннән ничек аерыла? Һәм оешма сан артыннан куып сыйфатын югалтмадымы? Төрле буын сәлкешләре татарның киләчәген ничек итеп күрә һәм аңа үз өлешен кертергә әзерме? Сорауларга җавапны Айгөл Бәдретдинова эзләде. Сәләт, бер сүз, 25 еллык тарих, айрым дөнья, үзгә мөхит, математикада көчлеме син әдәбияттамы, физика фәнендәме мөһим түгел. Монда килеп беләксәң, тагын да көчле итеп чыгарачаклар. Шул максаттан Сәләт оеша да инде. Бу 1994 ел була. Эш әйбер кирәк монда әмма. Бердән кирәк идея һәм оештыру мөмкинлекләре. Икенчедән кирәк шул мөмкинлекләргә оештыруга акча бирүче һәм күрүче, аны хуплаучы әйтик җитәкчеләр. Һәм менә шул даирәне тутыручы балалар, яшьләр үзләре шунда яшәргә, шунда бергә аралашырга теләүчеләр. Бу ел аланнарга 25нче буын киләчәк иң яшьләрнең берсе Тимерхан Шайхетдинов, аңа 18. 2015 елда ул Сәләткә татар телен белмәвеннән уялып мөрәҗәгать итә. 3 ел дигәндә Википедиядә татарча контент булдыра. Викимәктәп уникаль проектын җитәкли. Үзе балалар укыта. Сәләт нәкъ менә бүтән кызыксынуларыма, бүтән менә хыялларыма, мөмкинлекләремне чынга ашырыр өчен бик шундый шәп мәйданчык килеп чыкты. Как дела? Отлично. Хәзерге эшмәкәр Лениза Резванова Сәләт оешмасының шишмә башында торучыларның берсе. Хәрәкәтне оештыручы Җәүдәт Сөләйманов белән бергә эшләргә насыйп була аңа. Беренче аланнарда балаларга татар телен укыта, компьютерда эшләргә өйрәтә. Башта педагог, соңыннан директор, Сәләттән соң бизнеска кереп китә. Төрле оешмаларны йорт җиһазлары белән тәэмин итүче үз эше фитнес-студиясе бар. Сәләтемне ныгыттым дип саныйм һәм үстердем дип саныйм. Әлбәттә, бизнесны башлаганда да, башка җирләрдә эшләгәндә дә Сәләттә алган бүтән алымнар, бүтән тәҗрибә, бүтән белем, алар барысы да әлбәттә ярдәм итә. Сәлкешләр булмаган өлкә бармы икән республикада? Фән, дәүләт органнары, бизнес, иҗат. Танылган җырчы Илназ Сафиуллин да Сәләт баласы. Аны яшьләр ярата, заллар җыеп концерт бирә. Беренче җырлар, беренче адымнар һәм дә инде минем язмышымны билгеләгән, юнәлешен билгеләгән урын ул нәкъ менә Сәләт булды. Нибары 60 баладан башланган эш бүген зур бер иҗтимагый хәрәкәт. 25 ел эчендә бу оешма аша меңләгән бала уза. 1994 ел белән чагыштырганда хәзер катнашучылар саны 2-3 мәртәбәгә түгел, 281 тапкырга арта. Бүген Сәләт елына 25 мең бала белән эшли. Сан сыйфатны төшермиме? Бүгенге сәлкешләр бу сагадан чыгып кайда югала? Чөнки теге вакытта 1, 2, 3 алан гына бар иде. Хәзер 25. Һәм сан без бүтән республикадан 60 баланы гына алган идек. Хәзер 20 мең кеше. Сыйфат югала дип әйтеп булмый. Чөнки ялгыз агач үсә алмый дигән, ялгыз агачны бутапмаса, менә орманда агачлар үзара ярышып үскән сымак, Сәләттә дә балалар үзара ярышып үсәләр. Сәләтнең популяр шәкертләренең берсе журналист Рөстәм Исхаков. Элек йолдызлар күбрәк кабына иде ди, бәлки бу замана белән бәйле. Сәләттән беренче милли аңлы яшьләр чыгу 90нчы елларда чыннан да яңалык була. Нурбәкләр анда тагын беренче шундый Сәләтнең йолдызлары бар инде. Анда хәзер алар шул кадәр күп, һәм мин белмим дә, Сәләтнең беренче йолдызын гына беләм дә кебек, белмим дә кебек. Сәләттән чыккан яшьләрне бүген театр, сәнгать өлкәсендә дә күрәбез. Күренмәгәннәре дә бар. Алар татар гаиләләре булдырып, балаларын татар гимназияләрендә укыта. Ә соңгы берничә чыгарылыш сәлкешләре кайда? Алар Сәләт лагерьларыннан китүгә җәмгыятьтә югалмыймы? Татар мөхитен булдыру, үзаңны тәрбияләүгә өлеш кертүне дәвам итәләрме? Сораулар күп. Әйтик, хәзер милли үсеш стратегиясе төзелә. Сәлкешләрнең әйтер сүзе бармы? Үсеш стратегиясе бит әле ул татарлыкны телне саклау гына түгел. Ул монда традицияларда керә. Фән, төгәл фәннәр бу шулай бик мөһим бит. Төрле яклап ул вакыттан ук башланган. Ул инде хәзер 25 ел эшчәнлеге булган. Шундый стратегия, шундый
эш булырга тиеш. Шушы эшкә без турыдан-туры өлеш кертәбез, ягъни без татар телендә сөйләшәбез, аралашабыз, татар телендә фикер йөртәбез. Безнең фәнни ачышлар да хәтта татар телендә алар бар. Ул татар телен пропагандалай, ул татар телен өйрәтә, ул татарча сөйләшергә үнди яшьләрне. Шуңа күрә минемчә сәләтсез татар телен күз алдына китерү дә авыр хәзер. Бүген миллионга якын сәл кеше булган республика туган телне саклау мәсьәләсен кабыргасы белән куярга да тиеш түгел кебек. Тик бу яшьләр кайда һәм алар милләтне саклау проблемасыннан нигә читтә кала? Айгөл Бәдретдинова, Андерсон Тальцев, Данил Филатов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Бүгенге әзерләгән репортажларыбыз тамам. Кадак кына калды. Исәнмесез. Ах син дума. Парламентта тир түгүче депутатларыбызга сыклануымны дәвам итәм. Менә халык ышанычлылары Эрнест Вәлиев һәм Владислав Резник яңа канун проектын тәкъдим итте. Россиядә ук һәм җәя белән ауны рөхсәт итәргә чакыра алар. Әйтәм мин аны соңгарада миңа нидер җитми иде. Борынгы бабаларыбыз каны уйныймы шунда, башыма кауры эләктереп, урманга чыгып берәр мамонт алып кайтасы килә. Менә сез көләсез, депутатларыбыз әлеге канун проектын инде беренче укылышта ук кабулда итте. Алда тагын 2 укылыш һәм президент өстәле. Без яраткан думабыздан халыкның яшәешен җиңеләйтә торган яңадан-яңа кануннар көтеп калабыз. Әйтик, көнкүрештә сөңге куллану, таштан ышкын чыгару турындагы законнар һәм шалашка ипотека. Надо, Федя. Надо. Арагызда Альберт, Тимур, Алиналар булса, чыгып торыгыз, күңелегезне төшерәсем килми. Илебездәге иң зур иминиятләштерү оешмасының берсе кызыклы тикшеренү эшләгән. Машина белән авариягә күбрәк менә шушы исемдәге кешеләр эләгә икән. Никита, Альберт, Тимур, хатын-кызлардан Полина, Вероника, Алина. Бездә булса Алина була торгандыр инде. Асагын алганда бу исемнәргә кыйммәтрәк тариф куймагайлары хәзер. Опасный исемнәр бит. Недаром говорил великий и мудрый Абу Ахмад ибн Бей, первый шофер этой машины. Учти, Эдик. Саша. Казан юхиди хезмәткәрләре исем аша бер автотуташка ярдәм иткән. Инспекторлар трассада кул янчыгы таба, бөтен документлары шунда. Базадан телефонын табып, хуҗасына шалтыраталар, телефон шул ук сумкада чыңлый башлый. Инде нишлек дип баш кашып торган арада яннарыннан нәкъ шушы документларда язылган номерлы машина ыжгырып китә. Булар утыралар да, артыннан куып җитеп, юл чатына кысалар. Автомобиль йөртүче туташ югалткан әйберен эзләп кире килүе булган икән. Менә шулай детектив Иркюль Пуаро көнләшерлек безнең юхиди хезмәткәрләре. А чего ты от меня удирал? Привычка. Ты догоняешь, я удираю. И у меня привычка. Ты удираешь, а я догоняю. Туты кышларыбыз да горурланырлык безнең. Интернетта берәү игълан илгән, 2 попугай сата, татарча сөйләшә беләләр, берсе Казан диалектында, икенчесе Мишәрцә Сукалый ди. Әмма бер-берсен аңламыйлар. Гел таралышып торалар дип зарлана Рауил исемле сатучы. Кышларның берсе Татарстан гимнның беренче куплетын, икенчесе кушымтасын җырлый белә имеш. Үзебезнең татар туты кышлары бу. Горурландым алар белән. Игъланның 1 апрельдә эленгән булуына да карамастан. По-русски тоже могу сказать. На языке Пушкина так сказать. Шуның белән адымнар тамам, киләсе атнада күрешербез. Исән-имин булыгыз.